сорыйм һәр көнне җилдән. Җил, хәбәрләр бармы дип? Мин сорыйм һәр көнне иртән. Җил, сөеклем, саумы дип? Килми тик синнән хәбәр, синнән сәламнәр килмиләр. Бирмиләр җилләр хәбәр. Җилләр хәлекне белмиләр. Шунда Рим Шириязанов сорау бирде аңа. Менә Хәсән ага узганышка салават инде. Сезне шушы хәлгә төшерүдә язучыларыбыз да катнашканын беләбез. Сез түгел генә беләсезме аларны ди? Беләм диде. Бик беләм, ләкин әйтмим. Сез аларга үпкәләмисезме? Үч сакламыйсызмы? Юк, алар да бит инде шул чорның кешеләре. Хәсән абыйның холкы ул теге зәгыйфь тавышлы. Кинәт кенә берәр ярсып, берәр кеше турында теге тискәре образы кеше турында булса, менә шулай кизәнәдер иде. Менә шулай куядыр иде. Шуннан соң бу карт чыгып китә. Ана кутый шулай атый. Белобородый странник. Кем ул ди, әнисеннән сорый. Әтиеңнең дусты ди. Нишләп килгән безгә? Дусларын эзли ди. Дуслар юк. Кайсы сугышта, кайсы зиратта, кайсы төрмәдә үтерелгән. Biz Celil'e bardık. İsmin kibik güzel binanda min, birinci kat eli birinci. Altın çeşne karim bugün Celil, sağına senin yüzünle. Yanayıga deşken idin beni, bara almadım, duru kilmedi. Bugün kildim sana, bu binanda yana biteli. Sen karısın, benim yüreğimden nişlegenin üte körgen kök. Sen niçik bugün yüzüne tufan, Eloise kayda degen kök. Şundi uzun yollardansın, güyemine dağın, birge biz. Bu yurtunun mermer baskıçından güyemine düşüp kilebiz. Bugün senin işigen açılgan gün. İste kalsın köpke, uzakka. Uramga kez kelgen, şaktı salkın. Çıkmamışsa, uzatma. Tanışlarım kayta operadan. Jitekleşip, parlap, görleşip. Emin kaytam, anın ülmek olgan, istelge bilen sirleşip. Хәсән Туфан тормышы мисалында, аны язмышы мисалында без татар халкының 20-нче гасырдагы тулы бер шундай яшәеш этапларын күрәбез. Революцияга кадәрге тормыш, инкилабтан соң, беренче рус инкилабыннан соң килгән үзгәрешләр, гражданнар сугышы елларында булган үзгәрешләр һәм фаҗигалар, һәм менә бөтен менә бу безнең авыр катлаулы 20-нче гасырның төп шундый маҗаралары, 80-нче елларда булган маҗаралары, алар барысы Хәсән Туфанның тормышында чагылыш таба. Без аның биографиясе аша үзебезнең, үз халкыбызның төрле катламнарының язмышларында күрәбез. Чөнки ул эшче булган, аның абыйлары батраклар булганнар, заводта эшләгәннәр, ул заводта эшләү тәҗрибәсе турында язган. Күп кенә безнең менә бу пролетар язучылар, шагыйрьләрнең шундый гади эшчеләр тормышы турындагы әсәрләре, алар 20-30 еллардагы инде шул вакытта производстволар белән бәйле рәвештә барга килгән әсәрләр. Хәсән Туфан инде революцияга кадәр үк бу тәҗрибәне туплаган, күргән һәм әлбәттә ул хакта да яза алган. Әмма шул вакытта ул укытучы кеше дә, ул журналист кеше дә, киң кырлы шагыйрь дә. Булар барысы да әлбәттә аны гаять үзенчәлекле итә һәм менә белгечләр әйтүенчә чынлап ул безнең әдәбиятыбызның алтын баганасы булып торган вәкилләрнең берсе һәм аның иҗатына без әле кабат кайтып аны өйрәнәчәкбез.
Башка бик күп шагыйрьләр кебек үк Хәсән Туфан мәдрәсәдә белем алган һәм шушы мәдрәсә аша татар әдәбиятына килгән шагыйрьләрнең берсе. Хәсән Туфанның гомумән мәдрәсә тарихы ул Галия мәдрәсәсе белән бәйләнгән. Хәсән Туфанны 1914 елда абыйлары Галия мәдрәсәсенә бирәләр. Һәм бу чорда Галия мәдрәсәсе ул иң алдынгы мәдрәсәләрнең берсе була. Ул чорда Хәсән Туфан биредә Шәйхзадә Бабич белән очраша, Галимҗан Ибраһимовтан дәресләр ала. Һәм бу әдипләр аның шагыйрь булып формалашып китүенә билгеле бер йогынты да ясый дисәк ялгыш булмас. Егетләр, карагыз, тыңлагыз. Кара төннәрдә, тирән күкләрдә җим-җим йылтырап йолдызлар яна. Тормыш чүлендә гизгән юлчылар йолдызга карап юлларын таба. Алга күз теккән уйчан егетләр нурлы йолдыздан мәгънәләр ала. Кем язган икән моны? Кем шигырь икән бу? Дәрдәмән шигырьләре кебек уйландыра торган нәрсә бу дип. Язылып та куйганнар бит әле. Хәсән, йолдызлар дип син хыялланасың бит инде. Кая инде? Шпорлы әтәчләр арасына килеп кергән. Бу көзге чебештән нинди дәрдемә чыксынды. Алай диме? Хәсән бит ул Уралдан килгән шахтер. Куллары да бакыр, кызып ныгыган. Акылы да ким түгел. Егетләр, минем әни бар дигән нәрсәнең дә җаны бар. Шишмәләр генә түгел, җилләр дә, яфраклар да, йолдызлар да сөйләшә икән дип өйрәтте. Шуңа күрә мин йолдызлар белән саташу дип санамыйм. Алар белән сөйләшергә кирәк, егетләр. Шагыйрьлегенне таныйсың димәк, әйеме? Әйе. Таный инде әнә йолдызлар белән сөйләшәм дип бит. Егетләр, ник тавышланасыз? Менә Хәсәннең шигыре чыккан икән. Парлакта. Йолдызлы шигырь синеке мәллә ул? Әйе, минеке. Афәрин, Хәсән, афәрин. Егетләр, мәдрәсәнең иң өлкән шәкертләре исеменнән сезне тәбрик итәм. Шагыйрь булугыз гына җитмәгән, сез әле менә дигән көрәшчеләр дә икән. Теге көнне оештырган, протестыгыз барып чыккан. Зыя хәзрәттән эләгүен эләгәчәк инде, ләкин дәресегезне башка укытучы алып барачак. Хәсән килеп тор әле. Хәсән, синең ярдәмең кирәк. Безнең казак даласының ике бөркетен мандолинда уйнарга өйрәтә. Алар бик шәп мандолин сатып алганнар. Кулга алу белән шыңгырдап китә. Тик кара аны. Минем сүземне тыңламасаң, куып чыгарган укытучы кебек үзегезне музыка түгәрәгенә куып чыгарам. Килештек? Килештек. Ярар, өйрәтермен. Рәхмәт. Шигырь язуыңны да туктатма. Бик яхшы шагыйрь булырсың үзең. Рәхмәт. Әйдә, берәрсен сөйләп күрсәт инде. Әйдә. Бирәл достым. Егетләр, тыңлагыз. Мин сорыйм һәр көнне җилдән. Җил, хәбәрләр бармы дип? Мин сорыйм һәр көнне иртән. Җил, сөеклем, саумы дип? Килми тик синнән хәбәр, синнән сәламнәр килмиләр. Бирмиләр җилләр хәбәр. Җилләр хәлеңне белмиләр. Афәрин, Хәсән, афәрин. Рәхмәт, егетләр. Булдырасың. Әле 30-нчы елны Сибат хакимнәр килә яшь әлбәткә нигә? Алар бик дус булалар бергә походларга чыгалар, урманнарга, кырларга, һәм икесе ушак турында шигырь язалар. Сибат хакимдә ушак турында шигыре бик әйбәт. Ул инде мондай гади, утын якның ушак турында әйтә.
Хасан Туфан шунда сөйлей тұрған материя, бір кісек антрацит алып, мен ұшақ қоштадым еттім, һәм Ирак галактикаларға ұшып кетті бұғай мен оның түтіні фәлән деймін, ұлтағын дейді. Мәңгіліктің бір пішбағында ұшырашырбыз әлі, біз тағын деп бітірер шығарын, арыңыз елғазға. Ләкин бек деген ұланулар бәрін жазған пайым ол, міне шушы шиғырларын елері қарда өскен нәфис, милеушә, илләр бәрін сөйлеша деп, тарсын башы, сөйлеші отырып янеша, Yotlар түгел, сиңа мені баша, мәңгілік бір сенің туғаның достың үндәшә деп біре, аның баршынды шығарын ие. Оны бірі қойсызының біздің тұтар шағырының әл башына милеушәрі отырып, мәдді білен мәтті сөзін етірейді. Бұл барды Хасан Туфанға. Сөйлей тұрған материя шиғырында һәм башка шиғырларында ул атом белән, матдәләр белән, матдә белән күренеш буларак матдә белән барлык дөньяның, барлык табигатьнең бердәмлеге турында яза. Менә ул бердәмлек, ул материализм күзлегеннән караганда шундай материаль бердәмлек буларак бөтен дөньяның бер тузан бөртегеннән барлыкка килеп, кайсыдыр өлешенең миләүшә чәчәгенә, кайсыдыр өлешенең кешегә, тагын нәрсәгә әверелү турында сөйләсә, әгәр дә без аны инде идеализм ягыннан карыйбыз икән, әйтик, шамда урта гасырларда изге Францискның шигырьләрендә яки үзебезнең мөселман, татар, төрки мөселман традициясында булган шагыйрьләргә игътибар итсәк, анда әлбәттә ул бердәмлек барысының да барлыкка китерүчесе бер зат булганлыгыннан чыгып күзаллана. Бу яктан караганда Хасан Туфанның 50-нче еллардагы, 50-60-нчы еллардагы менә шушы айрым төр бер фәлсәфи шигырьләре, күпме күләм пантеизмга якын торган шигырьләре, алар бик тә кызыклы, күзәтү ягыннан бик тә кызыклы. Һәм без бу шундый пантеистик традицияның индидер шундый үзгә күрә бер фәлсәфи шигырьләр тууның сәбәбен дә беләбез. Ул да үзе яза хатирәләрендә әнисе турында язган чиракта, әнисе турында язган вакытта ул бала чагында ук йолдызлар, җилләр, күкләр, таллар белән аралашып үскәнлеге турында әйтә. Димәк, аның өчен табигать ул җанлы, табигать җанлы булгач, димәк, ул табигатька караш шундый материалистик караш кына була алмый. Кая шулай ашыгасың йөрәк, юлны тизрәк үтәр өченме, киләчәккә җитәр өченме, алгы көннә яна күстебә, кая шулай ашыгасың йөрәк, һәр яңа көн бүтәнчә яңа, һәрбер көннең айрым төсе бар, һәрбер көннең айрым эзе бар, кара әйдә, туйганчы кара, һәр яңа көн бүтәнчә яңа. Безнең илләр юлы өстендә җуелмаслык итеп, һәр иртә алтын эзләр калдырып китә, мәңгелекнең шушы төсендә безнең илләр юлы өстендә. Хасан ага инде аны халык ничектер менә залларда ул чыккач, төрле шагыйрьләр чыга бит бер атлы. Ул чыккач, кул чабулар икенчерәк буладыр, ничектер куярак, җылырак буладыр. Чөнки аның менә шул үзенең шәхси тарихын белеп, Сибирләрдә булуын белеп, халык шуның аша аны тагы да яратарак төшәдер. Аннар шигырьләрдә гади халыкка барып җитә торган. Ул тонык тавышлы иде, менә шулай йодран гел йомарлап сөйлидер. Усал итеп түгел, ничектер йодрык белән әзрәк сүзгә куәс биреп. Хасан Туфан бер шигырь күрсә, хәзер шул кемалайны эзләп табып, төзәткәләп итеп Шык, бары тик шык эшлә. Һәр кечкенә генә беренче китап чыгара кеше, Киришсез Туфанныкы, Киришсез Сибгатныкы. Бу бит мәктәп. Бу университет бу.
Менә шушы залда мин әйткән сүз ялгышрак меннән көлеп тә җирделәр инде. Татарда проза юк, хикәяләр, Хәсән Туфан, Фатих Хөсни әтәчләнә инде, әтәчләнә яза белмисез сез. Менә Чехов Кара савыты турында язам, менә сезгә кирәк булса, тиме таба алмыйсыз. Менә шу Кара савыты турында дип. Без әйтте инде, миндә прозаик бит инде. Мин чыгып сөйләдем, мен әйтәм, менә Фатих абый, siz yardım etsizmi so'ng prozaiklarga? Men chiqdim sizlar shundan mana shundan aytdilar buni. Minbar. Siz aytamla yash bir necha hikoya yozgan kishilarga yordam etasizmi so'ng kirish so'zlar bilan, kengashlar bilan? Yo'q. Men aytam shol Fatiha va bunda xalq butun yozuvchilar. Ni için prozanın atası anası yok. Atası anası yok prozanın dedi bu. Metem, Tatar şairlerinin atası da var, anası da var. Atası Tufan, anası Sibgat dedim ben. Şuna bana güldüler indi. Nasıl bana güldüler? Bu büyükteki edeplik bulmağına evrindeyim ben. Hasan Tufan şunda otura. Sibgat Hakim şunda otura. Hasan ağa, менә siz şiirini bir kim okumayacak. Менә siz şiirini bir kim okumagança üzünçelikli itip okuysiz. Nerseden kile bu deyibirək indi iyi. Bir nerse de yok bunda. Менә min şiirlerini yazgan vakitte küylü jırlı yazam. Indi менә olarını okugan vakitte da şul yazgan vakittagi halatim kiri qayta da min indi olarını ana şulay itirip okuyayım. Şunlap da ol ya kinetkine tavuşun ko'tarib jibara, yoki iyi tavuşu düşüp pışıldau derecesine jite, ya indi sözlerini suzib jibara ime. Şunday bir kimge oxşamagança okuydu ol. Hatta ol bana şu fatiralar alından da men cevap akırda turayın. Sizi istinasında min aşıdır ya bunun da zengert işte özgert magazinden da Hasan ağaydı. Cevap min şitkere vap bitti de ol dünyalıkla bile bitirmeyin dedi. Ol indi avoy iskirgen de siz yaşlar yavaş yaşlar siz indi hatırını yavartısız değil. Şöyle deyip anın sözüne qarı hürmet ağadı. Mene şunday. Dünyalıkla qavik düşmeydir endi. Şeşekler bile siyoşay bitin ol şeşeklerin tilim biledir ki bıktıyladır emin. Ağılla da bulut, ağılla tuğan üsken iller yağına, terezege çirttir de yangır, nerse ittir tuğanlarıma. Ağılla da bulut, ağılla, nerse itsen, birini bilmiyor, haber yok benim yürekten, beni varı çalatıp de, kukuruzlar bilen bir etten, nerse itsen, birini bilmiyor. Birini bilmiyor. On payımızı ol indi qaysı yaqtan gına alıp qarasan da bizning şiiriyette novatorluq eseri. Onu yazığa ilde bulgan bir qonlı vaqiğa sebep bula bitindi. Smolny da Kirov'na o vakittagi partiyanın, devletinin ko'rinakli yetakchilaridan birisi Sergey Mironovich Kirovni o'tiru sebep bo'la. Durust endi bunga qadarda ol shunday adalsizliklarni xalq Bigrakda işçiler sınıfı isminden idare edip de ayrım şahıslarının ilde şunday
диктатура урнаштыруына борчылып яшәгән, шуларны күргән Хәсән Туфан әсәренең сурәтләнешендә Сталинны түгел, бәлки Кировны күтәреп җибәрә. Бик борынгы чорлардан халык өчен уңай роль уйнаган шәхесләр сафында ул Кировны да атый. Кировны күтәрү бу чорда ул Сталинны төшерү дигән сүз. Чөнки үзәктә Сталин шәхесе тора. Менә шуңа игътибар итәләр. Мәгазле антпайбыз, шуны өчен утырдылар да инде аны инде. Ләкин ул анда кешелекнең үсү юлларын, Спартаклардан, Галилейлардан, ниләрдән килгән, һәм бүгенге революцияны чигендә, канлы революцияны, башка шуларны яшермичә яза, дитә. Һәм аларны фәлсәфи ни белән дигән ата. Философлар белән. Зур авырлыклар кичерә 16 ел бит инде. Менә аның 10 елы чын мәгънәсендә төрмәдә, ялгыз камераларда, үзебезнең Татарстанда, Зөя төрмәсендә, аннан инде Мордовиядәге төрмәдә һәм иҗат итми тора алмый, бик күп әсәрләр яза. Ул әсәрләрне шундый вак хәрефләр белән папирос кагазларыннан оештырып, ул бит инде папирос кагазлары бик кичкенә була бит инде. Һәм менә шушында ике егет, татар егете танып, миңа килеп сорадылар, без сезгә ничек ярдәм итә алабыз дип, һәм мин алардан кагаз һәм каләм сорадым дип искә төшерә ул. Һәм алар миңа кичкенә генә папирос кагазлары һәм 1 сантиметр зурлыгындагы карандаш алып килделәр ди. Һәм минем үз гомеремдә дә мондый сыйфатлы кагазны һәм мондый каләмне башка очратканым булмады ди. Һәм безгә бүген кайтып җиткән шигырьләрнең күбесе, тоткынлыктан кайтып җиткән шигырьләрнең күбесе менә шушы папирос кагазларында кайта. Һәм ул папирос кагазларны, ул вакытта бит инде ул шактый аз күләмдә булган, аның өчен язу мөмкинлекләре дә бик шикләнгән хәлдә дә ул шагыйрь булудан туктамый. Һәм шушы кичкенә генә папирос кагазларына 300 юл шигырь сыйдырып яза. Һәм соңыннан кайтканнан соң әлеге шигырьләрне ул инде кириллицага күчерә үзе. Демәк, ул шигырьләр менә шушы папирос кагазлары ашагына безгә килеп ирешә. Ләкин ни сәбәпледер айрым шигырьләр безнең әле Хәсән Туфан тарафыннан кириллицага күчерелми кала. Һәм алар бүген дә исән имин аның архивында саклана. Аларны инде күчерә алучылар бүген кызганычка каршы юк. Мәсгуд Гайнетдинов та аларны укый алмаган дип беләм. Алар менә безнең өчен әлегә актап булып кала. Нинди шигырьләр алар, ни өчен күчерелмәгән икәнлеге, бунысы инде Хәсән Туфан белән киткән сер булып кала татар шигъриятендә. Югалмасын өчен, тапмасыннар өчен аларны бик нечкәләп бөтереп, икмәк телеме эченә яшереп куя. Камераның ниндидер бер урынына име. Әмма аны көтмәгәндә менә чакырып алалар да төрмә начальнигына, икенче төрмәгә күчерәләр. Ягъни ул үзенең язганнарын алмый да кала. Менә 2 тапкыр шулай була. Бик күп әсәрләре шулай югала аның. Ягъни төрмәдә ул инде аның безгә мәгълүм ул да булса, менә Сибиргә, Новосибирск өлкәсендәге Устара дигән җирдә язган шигырьләре һәм инде әлбәттә ул әсәрләр безнең шигъриятебезнең алтын фондын тәшкил итәләр. Аның мые Себада Кәсен аганың яраткан сүзе шигырьдә боль булырга тиеш.
высокая боль деген сүйлей бар иде. Яғни әрнеулер, башкалар милләт белән бәйләнгәндер караш. Туган тел язмышы белән. 1956 елда ул ниһаят азат ителеп Казаныбызга кайта. Менә аны Язучылар союзының рәсми җитәкчеләре каршы алмый, әлбәттә. Луиза Лулу хатыны вафат булган бит инде бу вакытта. Аны инде Казаныбыз, шигъриятыбыз яратып каршы алалар. Аңа әкренләп иҗат мөмкинлекләре тудыралар, яшәү шартлары. 58 елда Әлисен чакта мында чыккач, иреккә чыккач күп яздылар, матбугат йортында күп яздылар. Ул антисоветский дип гаепләргә тырыштылар. Татар радиосының радиосы бәләкәй дигән шигырь чыгарды, име? Күтәреп алдылар анда, име? Туфанга каршы кешеләр. Татар радиосы тыңлый алмый. Татарстаннан башка татарны татар, Сибирдәге татарга тыңлый алмый. Менә шушындый демократия иде ул заманда. Шуңа рәнҗеп ул язды, татар радиосының радиосы бәләкәй дигән шигырь язды. Аны купайттылар инде. Ватаным Татарстанда да неме? Яңадан душман ясап бетерделәр дигәннән неме? Бит ул дөресе шулай. Мина шоккат карайдыр мен, аны бит атарга алып чыгып, стена янда, 60 калаларын бер мезгил үлем белән чырашкан кебек булайын. Шуларны кичереп тә ниндидер самими акыллы булып калган иде ул, ничектер әзрәк елмаебрак, уңайсызланабрак сөйләшә шундай. Ниндидер бер сабыйлык әләмәте бар яңарда. Ләкин шагыйрь буларак ул тоткынлык шигырь иҗатында ачылып китә. Тоткынлык шигырь иҗатында ул гомумән хәсрәт турында күп яза, фаҗига турында яза һәм үкенеч хакында яза. Менә бу өч мотив аның тоткынлык шигырь иҗатын әйдәп алып баручы, үзенчәлеген билгеләүче төп мотивлар кебек аерылып чыга. Шул ук вакытта Хәсән Туфанның тоткынлык шигырь иҗатында безнең яңа строфа мәйданга килә. Без аны әдәбиятта Хәсән Туфан строфасы дип атыйбыз. Хәсән Туфан көнчыгыш әдипләренең үзенчәлекләрен яңартып, яңа тип строфа алып килә әдәбиятка. Әлеге строфа безнең шигырь куплетында, строфасында беренче һәм соңгы тезмәләрнең кабатлануына нигезләнгән строфа. Тоткынлык шигырь иҗатында да Хәсән Туфан икенчел эчтәлек тудыру алымына мөрәҗәгать итүдән туктамый. Мисал өчен, илдә ниләр бар икән, бик танылган шигырьләрен генә алабыз икән. Кайсы иң танылган шигырьләрнең берсе, кайсыгызның кулы җылы шигырен алсак та, без әлеге үзенчәлекне күрә алабыз. Бу чорда изоп теле нинди функция үтисең? Ни өчен икенчел эчтәлек тудыру алымына мөрәҗәгать итәсең дигән вакытта, Хәсән Туфан үз язмышына һәм үзе кебекләрнең язмышына бәя бирә. Бер яктан, икенче яктан, мисал өчен, илдә ниләр бар икән шигырендә таң, юл, бозлы тәрәзә кебек символларга, пожар кебек символларга таяну аша ул илдәге вазгыять хакында да уйлана. Димәк, изоп теле бер яктан шәхси функция башкарса, ул аның үзенең шәхси кичерешләрен, үзенең язмышын бәяләүгә юнәлтсә, икенче яктан ул көчле иҗтимагый функция үти. Чөнки ил язмышы хакында һәм илдә Хәсән Туфан кебекләрнең язмышы хакында сөйләүче алымга әверелеп китә. Әгәр дә без аның иҗатын тулы планда бер бүтән итеп карыйбыз икән, нәкъ менә 50нче еллар иҗатыннан Хәсән Туфан шигырьләрендә фәлсәфилекнең көчәюен күрә алабыз. Мисал өчен, сүз кушасы килә талларга 50нче елларда язылган, булар әле тоткынлык шигырендә языла.
сөйлей торган материя кебек шигырьләренә генә карасак да, без инде Хәсән Туфан иҗатында материализм фәлсәфәсенең чагылышын күрә алабыз. Шушы галәм белән мавыгуы юкка гына түгел, аның бала чагында булган шундай бер зур вакыйга аның өчен 1910 елның язында Галлей кометасы чираттагы мәртәбә менән Кояш системасына якыная. Аның перигелий вакыты 1910 елда булган һәм икенче перигелий, чираттагы перигелий 1986 елда булырга тиеш булган. Һәм менә Хәсән Туфан гомере буена Галлей кометасын, койрыклы йолдызны тагын бер мәртәбә күрергә хыялланган. Димәк, ул аны бала чагында күргән, 10 яшьлек чагында, һәм инде картаймыш көнендә дә күрермен дип уйлаган. Бу үзе дә шундый бер зур символ, әлбәттә, Хәсән Туфан иҗатына тәэсир иткән, йогынты ясаган бер символ дип уйлыйм. Юкка гына йолдызлар белән аралашмаган, юкка гына дөньяны бер туган итеп күрмәгән. Димәк, аның шундый аваздашлыкны табып яшәвенә бала чакта күргән шушы бер могҗиза, Галлей кометасын күрү бәхете йогынты ясаган. Кызганыч ки, ул күрми кала, яңадан кайтуын, һәм 1986 елда Галлей кометасы чираттагы мәртәбә җиргә, Кояшка якынайган вакыт, бу вакытта инде Хәсән Туфан үзе дөньяда юк. Ләкин менә шундый бер хәл 90 еллардан бирле галәмдә һәр вакыт Хәсән Туфан бар. Хәсән Туфан исеме белән аталган астероид, кече планета галәмдә бар безнең Кояш системасында. Димәк, киләсе перигелий вакытында Галлей кометасы яңадан безгә кайткан вакытта Кояш системасында Хәсән Туфанның яраткан кометасы да булачак, һәм Хәсән Туфан исемен йөрткән астероид та шунда торачак. Димәк, без аларның шундый очрашуын күрә алачакбыз дип әйтгәндә, һәр хәлдә шундый бер матдә туганлыгы күзлегеннән караганда, менә ул кометында Хәсән Туфан планетасы да, Хәсән Туфан да, без дә барыбыз да бер матдәдән, менә шундый физик якынлыгы, димәк, киләсе перигелий вакытында булачак.